Бүгінімізде зур бейрем. Бик көңілі күн біздің. Ертеден құяш күлі, бізәп-зәңгер көк кезін. Бейремсіз бик көңілсіз бит. Көңілсіздір сізге де. Бейремлер керек сізге де. Керек әммә бізге де. Бейремлер көп бұлай да, әшулай да, иң матур бейрем балаша. Түрлі-түрлі исем йөртсәк тә біз, түрлі-түрлі жерде яшәсәк тә, тик бір генә туган телебез, тик бір генә туган илебез. Хәерле көн дуслар. Сезнең дә бәйрәм, безнең дә бәйрәм. Бүген балаларны халыкара яклау көне. Без киләчәгебезне, балаларыбызны чәчәкләр белән тиңлибез. Зал тулы чәчәкләр. Һәрберегезгә тирән тамыр җәеп, яшәргә, үсәргә, чәчәк атарга язсын. Балалар безнең киләчәгебез дибез. Шул уңайдан Бөтен дөнья татар конгрессы менә инде 2нче тапкыр Бәхетле балачак дигән интернет бәйге оештыра. Менә шушы бәйгедә катнашканыгыз, бик актив булганыгыз өчен чын күңелдән рәхмәт сезгә. Беләсезме, нәрсәсе белән кызыклы бу бәйге? Монда жюри юк. Монда катнашучылар да, жюри дә, балалар, әти-әниләр һәм укытучылар. Менә шундый актив булганыгыз өчен чын күңелдән рәхмәт сезгә. 2 елга бер тапкыр оештырылучы бу интернет бәйгедә быел Азәрбайҗаннан, Кыргызстаннан, Беларустан, шулай Россиянең 16 төбәгеннән, шул исәптән Төмән, Волгоград, Свердловск өлкәләреннән, Башкортстанның 12 районыннан, Удмуртиядән, Татарстанның 23 районыннан 635 бала катнашты. Катнашучыларның яше 4 яшьтән 14 яшькәчә иде. Хәерле көн, кадерле балалар, укучылар, хөрмәтле укытучылар, әти-әниләр, тәрбиячеләр, килгән кунаклар. Сезнең барыгызны да иң беренче чиратта Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты, аның рәисе Закиров Фернандий Нур улы исеменнән чын күңелдән сәламнәргә һәм бүгенге искиткеч матур, гүзәл бәйрәм белән котларга рөхсәт итегез. Бөтен дөнья татар конгрессы бик зур проектлар алып бара. Шуларның берсе инде менә үзенең менә нәни баласыман әле аякка басып кына килә торган Бәхетле балачак интернет бәйгесе. Искиткеч саннар 635 эш. Һәр эш астында бала белән бер рәттән аның әти-әнисе, тәрбиячесе, укытучысы, туганнары, дуслары, күршеләре. Шуңа күрә менә шушы күмәк эшнең нәтиҗәсен шушы бала тәкъдим иткән вакытта ул тагын да ныграк, сокландыргыч күренеш буларак була. Кадерле дуслар, әтинең бер бик матур гадәте бар иде. Аның шыфлык калган кызлар гимназиясе бар иде 12нче санлы Казанда. Һәм ул иң уңган, иң булган кызларга көмеш беләзек бүләк итәдер. Менә шушы традицияны саклап, менә шушы матур кызга да без көмеш беләзек тапшырабыз. Уфаның гаиләсенә. Уңышлар сиңа, яме? Без килдек Нефтекама шәһәреннән. Минем кызым укый 7нче мәктәптә, 7нче мәктәпнең 3нче классын бетерде. Без бу калага беренче тапкыр килдек. Беренче тапкыр катнашабыз шушындый зур конкурсларда. Һәм безгә бик ошады бу конкурс. Минем кызым Фархуллина Алина сөйләде. Нинди шигырь сөйләде? Бала белән күбәләк. Әйтәле күбәләк. Сөйләшик бергәләп. Бу кадәр күп ошу. Арымайсың син ничек? Меня зовут Шарипова Руслана. Я приехала из города Волгоград. Я впервые участвую в этом конкурсе. И моя работа удостоена специальной премии имени лауреата международных конкурсов Альбины Шагимуратовой. Минем исемем Эвелина Шакирова. Мин килдем Нефтекамскидан, Башкортстаннан. Мин 3нче классны бетердем. Мондай конкурсларда беренче тапкыр катнашам. Габдулла Тукай ялкау маймай. Безнең маймай рәхәттер, сафастыр, җитезләнә, уйный, һаман йөгерә, өрә. Карый миңа мәхәббәтле күзе белән. Уя уйнык дигән була, уя көлә. Менә әтинең шушы китабын мин инде сәхнәгә чыккан форсаттан файдаланып, шушы интернет бәйгене оештырып, зур эш куйган Мендирә Хәлим кызы Сәгыйдуллинага тапшырасым килә бөтен зал каршысында. Җәй көне һавада күбрәк
havasılap kitap aldım kılıma. Bik motor bir şey ekan, kompüterden bir sabay, eşek atıp küle küle kızık bir film torarık. Su anası torağını bigrek şebin yasatkan, iPhone'dan da uzdırады, düşürеді Irak'tan. Şeşen tarap, suda yüzüp, su anası tol şıkkan. Gälin işlerge bilmişi, yürüyüşü yuqıqtan. Hazırında Gali'de kejeni sıvam edi, kejesi de rahmet okup, sakalın sıpam edi. Zamanalar bit özgərdi, şureli yuqa şıqqan, urmanından yok bulğandı. Bilmeyim şəhərge koşkan, bulsa bulur şəhərlerde, şureliler kübeygen, kulaklarından nauşnik yüzleri seyirlengen, şəhərlerge barır için baratlar da jikmeybiz. Şitte şpiyonlar köpti, tuğan yaktan gitmeybiz. Bütün Dünya Tatlar Kongresi Başkarma Komiteti uzdurgan Bäxitli Bolaşak 2. Bütün Rossiya internet bäygining Grand Prix iyesi ul Tataristan'ın Yeşil Üzen rayonundan İlüze Sattarova. Uqtuvchisi Salapiyeva Sumbul Yunus kızı.
başın koyup, onu şunda şipen kalkarmışız. Yalqa bakmayın. Un olarına durma kovam. Şipenlerini ostanına korap yada. Yartayımı gözünkine yıldırada. Koy vakıtın kulağırtın tırıp başı. Şipen kalkışına istiz koşa başlaydı. Hazır bizge gün doğumunda yardım etken yigit bilen kızını sahneye şaplasım kile. İlyas bilen Leyla. Bizim olarga da kichkine knapliklerimiz var. İlyas Abdulhakov, Leyla Aliyeva. Alar ne bugün bu ballarga bulaklarını topşırıp durdular. Rahmet. Rahmet size. Kızlarga busa İlyas Sina. Rahmet. Doğrusunuz. Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin matematik analitik idare yetakçisi Urumbaşarı Münire Halim kızı Sagidullina'ga chin ko'ngildan rahmat. Yürüyün individual volunteer. Sen artık konuşacak olasın. Diyenlerine rahmet, okuyuşlarına rahmet, dualar sizge rahmet.